Яршаллыдан Хайруллинар гаиләсе ирек бәйгедә узган елда катнашкан, быел хатыны белән бергә җиңәләр. Хаталар күп бит, икебезгә дә җитә дип шаяртса да, проблеманың җитдилеген аңлый. Икесенә бергә 600 хата тапканнар. Җомыс иттеләр былтыр, мына юл күрсәткече барлыкка килде. Муса Жалил дип язып куйдылар. Ж белән. Ж белән. Ой была былым, агыделенен камышы. Татар җырларын җырлыйм гына, татарча белмим ди Ярослав. Тик бу милли конкурста җиңәргә комачауламаган. Эзли, таба, чагыштыра, дөрес язылышын ачыклый. Вместо урамы писалась улица. Эш вакытын ике телдә язу очракларын, урам исемнәрен карадым. 200-гә якын хата таптым. Конкурста узган елда катнашкан идем. Хәзер инде урамнан барганда үзеннән-үзе бөтен элмә такталарга игътибар итәм. Битараф китеп булмый. Үзебез шәхси үрнәгебез белән бөтен дөнья татарларына үрнәк күрсәтмәсәк, уларда без матур нәтиҗәгә күмәк бер татар гаиләсе дигән матур исемгә лаек булмаска мөмкин. Конкурс икенче тапкыр үткәрелә. Төп оештыручылар Татарстан президенты каршындагы комиссия, кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Быел конкурста 29 кеше катнашты. Әлеге конкурс халык арасында зур кызыксыну уята. Республиканың 33 районыннан 7000-гә якын хата табып җибәргәннәр. Я татарча бөтенләй язып тормыйлар, я тәрҗемәсе дөрес түгел, я сүзендә хата китә. Алып икән 2000 ярым хата каян килеп чыга? Кем кулы аша уза? Кем аның акчасын түли? Икенче тапкыр төзәткән вакытта акчаны каян алалар? Акчаны алып икән 250 хаталы тапта, анда хатасыз тапта бар микән дигән сорау да туарга мөмкин. Хаталар турындагы мәгълүматны халык контроле порталына җибәрәләр. Төзәтелсә, җаваплы оешмалар шушы портал аша хисап тота. Кайберләре элмә тактаны алыштырып та тормый. Дөрес язылышын кәгазьдә бастырып, хаталы сүзне шуның белән каплап кына куя. Хуҗаның йөзе ул капкадан башланган дип әйтәмез. И шушының капкасына ошондай дорфа ибәрелеп куйсын да, инде мин моны уже андан кирип әйберде басым килмәй. Менә хаталарны җибәрәсең дә, әйбит һәм сиңа хат килә. Менә бу хата түгел дип. Чөнки бу, мәсәлән, элмә тактаны, менә шундый республика, мәсәлән, Казан кешеләре килеп ясадылар дип, шуңа күрә монда хата юк дип дигән җавапларда булгалады. Тәкъдим итәсе килә кешеләргә сүзлек белән кулланырга. Миңа да, балаларым өчен дә, уен гына түгел, дөрестән дә бер бик җитди проблема икәнен аңладым. Чөнки баштарак хаталарга булай игътибар итмидем мин. Хәзер инде һәр бер тактаны, хәзер дә бәйге үткәчтә һәр берсен инде тикшереп, монда хата менә шундыйрак икән, менә монда мондыйрак хата икән дип теркәп бара. Җитә барыбызга да. Хәтта ниндидер аерым бер муниципаль районның тормышын биредә аерым үрнәк итеп куярга мин хәтта әйтә алмыйм, чөнки 95-98% татар халкы яши торган безнең районнарыбызда да бик күп кимчелекләр бу мәсьәләдә. Эшләсе бергә, эшләсе һәр районда башкарма комитетларда бу мәсьәләгә җаваплы белгечләр булырга тиеш. Шулай төртеп күрсәтмичә төзәтмиләр икән, бу конкурсны бик әһәмиятле дип әйтергә нигез бар. Хата табу белән генә эш бетмәве аңлашыла. Төзәтү, аннан да бигрәк бу хаталарны булдырмау кирәк. Бина төзергә белгечләр таба алганны, андагы элмә тактадагы сүзне дөрес язарлык кеше табу мөмкин хәлдер. Теләк булса. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы.